Мен үй іші әзірлегендім де фото жібердім. Опа, мен қазір үшлі қояшақ, мұның жүктетірге. Ey kızım, hazır мен сеңа бик тиз генә төзәтү юлын күрсәтим әле. Менә безнең чакта нишәтәләр яны. Әйде. Сан кызым, кем праздник дип язып куян, я праздник була. Менә шуны матур иттереп, менә шулай гына иттереп бетерәбез дә, менә даны шулай язып куябыз. Менә бер нәрсә күренми, кызым. Бу законлы мысы? Кай, законный булмаган кая? Менә бер нәрсә күренми. Тукта көтүп тур әле. Нәрсә булды инде та кызым? Тизрәк бул инде, я вакыт юк бит. Әни, менә монда да бик күп фото төзәтәселәрем бар иде. Әйде тиз генә төзәтеп алайык. Алла, җаным, бер дә юк икән кызым монда. Әни, закон дидем, не законлы. Бер эшең юк, көнне буе утыр кызым. Булай булгачты мен отличница булачакмын. Институтка кергәчтен дә шулай эшләрмен.